Көзілі күңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Hürmetli televizor қараушыларыбыз, туған тил дулқынларына келенгенсіз. Ник шыңғынан башлый әлі дейсіз ме? Иштәсіз ме? Нинди мезгілдә шығарылыш екені аңлашылып тұра. Шербет ресторанының түбәсіне тып-тып-тып-тып көзге тамшылар тибе. Әйдә шулай болып тұрсын әлі. Музыкаль фон кебек. Шулай бит? Шулай. Башлыйбыз. Тапшыруны әзірләп сезгә тәкъдим итә Зифа Нагаева. Туганнар ятларга, дуслар, үткенчеләргә, сөйгән ярлар, танышларга әйләнеп барган заманда яшибез дип күңел кайткан минутлар бар. Ләкин барыбер да шул әйтелгәннәрнең арасында яхшы мисаллар да күп. Әнә шушы аралык теге якта сездер дип уйлап, бүген бергә булырга чакырабыз. Ниләр дип тәкъдим итәсе килә бүгенге героемны? Корабльнең куркынычсызлыгы аның яр белән янәш булган чагында диләр. Куркыныч вакыт кирәкме соң корабльгә? Аның өчен бит туктаусыз агым кирәк. Агымда барысы да була. Нәкъ кеше гомере, кеше язмышындагы кебек. Шуңа күрә гомер агышында барында, үзенең яшенә карамастан иңнәрендә күрә килгән, тоя килгән, яхшысы да бергә булган, авырлыклары да, авыртынулары да үз йөрәгенә сыйган Янаул районы Кисәк Кайын кызы Гөлнара Фәзит кызы Яхина белән очрашабыз. Сәлам юллыйм сезгә һәм үзенә. Хәерле сәгатьтә Гөлнара. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле сәгатьтә Зифа апа. Бик шундый сәер дә серле итеп башлавым. Үземдә беләм, син дә беләсең, чөнки сөйләшү бик күп кырлы тәңгәлләргә кагылачак. Бүгенге көнне мин инде якынайту чарасы итеп әйтәм сине тамашачыларга, телевизор караучыларга булай дип, җыры белән илһамлы, гаиләсе белән бүгенге кадерле тормыш иптәше Венер белән матур еллар сүтеп килүче. Инде эшкуарлыкта да булдыклы ханымнарның берсе. Иҗат юлында халык белән көнне-төне бергә эшләүче, матурлыкны күрә белүче Гөлнара ул безнең студиябызда кунакта. Хәлләрең, кәефләрең әйбәттер дип ышанасы килә. Туктаусыз тик тормый. Мин тапшыруга әзерләнеп аның Инстаграмында йылый, туктала яшьләремне кыя утырам, шалтыратып алыйм әле дисәм, сөйләшәлмим бит әле Зифа апа, эштәмен. Тамадамын, бик зур түрәләр хезмәтләндерәм. Шуңа күрә соңрак ярыймы ди. Мин сөенеп кенә куйдым. Эш бар икән, димәк, бәхет бар. Шулай бит. Сөйләшеп китәбез, туган яктан башлыйбыз. Таныштыргач, ныграк таныштырып китик. Әйдә, әтияне үзеңнең туып үскән илләреңә, Кисәк Каеныңа юл алабыз. Бәлки чакны ничек хәтерлисең синең өчен әтиянең, синең кичкенә чактагы булган кемлекләре һәм сеңелең хакында да. Әйдә. Мин дә әйтеп үттегез, Кисәк Кайын авылында туып үстем. Шунда инде мәктәпне тамамлап, Казан шәһәрендә укып чыгып, Нефтекама шәһәрендә яшәп, яңадан авылыма кайттым инде яшәргә. Шушы җыр моңга омтылыш минем ике яктан да киләдер дип әйтәм инде. Бер-икедән үк сәхнәдә, менә үземне белә башлаганнан башлап сәхнәдә инде. Әнием минем Тәтешле ягыннан, Тәтешле районы Юрмиязбаш авылыннан килен булып төшкән шушы Кисәк Кайын авылына. Ул якта минем әнинең бөтен ир туганнары да гармонда уйный, бөтен кыз туганнары да бик матур җырлый. Үзегез беләсез бит инде, артист тормышы ул, ничек дип әйтим, аны бик хупламаганнар. Әткәй дип әйтәбез инде, мин шулай дип өйрәткәннәр, карт әтәй, җырлап йөрмисең, лучше әйбәт эш һөнәре сайла дип, ул инде сварщик һөнәрен сайлап алып, менә шулай гомер буе шундый кирип китте инде. Нык матур җырлый, менә Хәмдир апа кебек нык матур җырлый. Әтием дә матур итеп җырлый иде. Әмма ләкин мәктәптә укыган чакта ниндидер бер бәйрәмдә без классташ кызым белән бергә җырладык та, шунда клуб мөдире әле дә эшләр, ул 40 ел буе хәзер клубта эшли, Рашитова Альфина Мөбәрәкян кызы.
мине шақырып алды инде клубка. Менә шул беренче класста булдым икән, юк микән инде ул, бик исә дә түгел. Шуннан башлап, менә шул сәхнәгә басып инде җыр минем белән, гомер буе минем белән. Нәрсә эшләсәм дә мин җырлап йөримен. Менә хәзерге тормыш иптәшем белән дә без шул сәхнәдә бергә үсеп, ул гармонда уйный иде, мин җырлый идем. Менә шулай, шундый тормышымның башы шундыйрак. Аннары син җырга шул кадәрле әвәс булып, укырга керергә киткәч, җырга укырга керергә баргач, җырга үтәлми калып, китапханәчеләр әзерлеге факультетына кергәнсең. Шулайрак булды. Ул ел без авыл баласы бит инде, музыкаль образование юк. Җырлап, сәхнәдә җырлап йөргән генә кыз бит инде Казан шәһәренә институтка барып, инде ул нәрсәгә институтка бардым? Мин әйбәт укыдым, мәктәпне әйбәт битердем, 4-5-легә белеп битергәч инде училищега керәсем килмәде. Шуңа күрә Казан институтына баргач инде вокальный хоровыйга документларны биргәч, миңа шунда әйттеләр инде, быел кызларны алмыйбыз, егетләрне без экзамен алабыз, кызларны алмыйбыз диделәр инде. Акчага керергә буладыр иде, но үзегез беләсез, авыл баласында нинди андый керемнәр юк бит инде. Шуңа күрә шунда утырган Филис апа дип йөртәдер инде мин аны, безнең як кешесе ул, укытучы. Кызым ди, кирегә әйләнеп кайтасың килмәйдер. Әйдә, кер библиотека факультетына. Шуннан да хатын кызга шуннан да әйбәт профессия юк диде инде. Мин бит инде уйлайм, библиотека һөнәре бит инде утыралар, библиотека китап бирәләр дә, китап алалар дип бит. Шулай итеп укырга кергәнем, бер нәрсә дә аңлашылмый. Анда кирип киттем, җыласларым килеп кайтасыларым килде. Әмма ләкин инде курсташларым әйбәт булды. Безнең кураторыбыз әйбәт булды, шулай Борай ягы инде безнең Альбина Сафиновна. Ул мине аналарча өндәп инде менә шулай өйрәтеп, шулай укып бетердем инде мин. Җырның сүзләре, син күпме классик әсәрләр авторларын белгәнсең, телгә мөхәббәт синдә тагын да авыл баласында булай да көчле үскән генә дип әйтәсе килә. Бик күп файдалы яклары булгандыр ул факультетта. Һәм соңдан синең Нефтекамның филиалында син китапханә бүлегендә эшләп мөдире булгансың. Укуны бетереп инде мин Янаулда туып үскәч инде Янаулга кайтасым килгән иде, әмма ләкин шул вакыттагы отдел культура мөдирләре дип әйтим инде, библиотека мөдирләре мине Янаулга, мине генә түгел, анда әллә ничә кыз укыдык без, безне кертмәделәр. Үзләренең креслолары өчен борчылыпмы инде. Ансы инде үзләренә калсан, һәм шул сәбәпле мин инде Нефтекама каласына кайтып, башта инде отдел культурада эшләдем, соңдан библиотекага күчтем, чөнки үземнең һөнәрем булгач инде библиотекада акчасы күбрәк иде, зарплатасы. Шуннан соң Нефтекама каласында Башкорт университетының филиалы ачылды. Мин инде юри генә барсам, әйтсәм дә дөрес булыр иде инде. Юри генә барып караган идем, собеседование үтеп инде мине мөдир итеп алдылар, библиотека мөдире итеп алдылар инде. Бу библиотека бөтенләй юк иде әле ул. Бер нинди китап та юк, бер нәрсә дә юк. Менә мин инде үземнең кызлар белән туплап, шул библиотеканы теге урынлы, дәрәҗәле китапхана итеп эшләп, менә калдырып киттем инде, декретка киттем эшләп. Кисәк кайыннан ярак китмичә генә, тагын бер тукталыш ясамый булмый. Гөлнара, авыррак та авырттырган вакытта һәм үзе рәхәт тә итеп, матур иттереп, син социаль челтәрләрдә дә аңа сүз тидерми генә шулай матур иттереп алып барасың. Сеңлең ул 2нче группа инвалид булып туа. Сез икәү генә бит инде. Әйе, менә шул бәләки чактан күрендеме, күрдегезме бу бала туганын һәм бу синең үсеш вакытында ничектер икегә бүленеп туганыңа да игътибарны бүлә биреп, бүгенге көнгә алып килгәнчегә кадәрле синең янда бит инде. Синең тәрбияңдә шул хакта да сөйләп дигән. Менә мин үземне белә башлаганнан башлап, Альмира минем белән инде ул. Менә ул минем йөрәгемнең яртысы. Әни һәр вакыт әйтә иде, балам, сеңлең сиңа калыр дип. Һәр вакыт менә мин аны белдем. Бер кашан да уялмадым мин аңардан. Ул минем өчен менә иң якын, иң кадерле кешеләрнең берсе. Укуны бетергәч инде төп сәбәбе менә шул үземнең туган якка кайту, эштә бар иде Казанда, зур китапханага эшкә дә алалар иде. Сеңлем булгандыр дип уйлыйм, чөнки менә шу безнең күренми торган җипләр, безне теге теркәп торган җипләр һәр вакыт безнең булды инде ул. Шуңа күрә мин инде үземнең якка кайтып, урнашып, шунда тормыш итәргә дип карар кылдым. Сеңлем инде Беликидән үк бик уңган, әни аны нык
өйрәтте, менә чисталыкка. Ул бик каты, аның менә слух диләр бит инде, аның слухы минекеннән дә әйбәтрәктер әле аның. Ул нык җырлар ярата. Менә көне-төне туган тел каналы карый инде. Хәзер бигрәк тә беренче җырлар бит туган тел каналында чыкты. Һәр вакыт ул аны карап бара, көн буена, апа менә шул вакытта җырладың, булды син җырладың дип инде миңа отчет биреп тора инде ул. Бик ягымлы, аны бөтен кеше ярата. Авылда менә кемнәр белә, авылда гына түгел, бөтен кеше ярата. Ул бик нык ягымлы бөтенесенә дә. Менә ул шир белән Дауна бит инде аның диагнозы. Бөтен кешедә аңа бер тигез, бөтен кешене дә ул ярата. Шуңа күрә Кояш белән тиңниләр бит инде андый балаларны юкка түгел шулай бит. Җырымда бит инде беренче җырым, менә шул клип төшергән, аңа багышласым килде. Бик матур гына килеп чыкты, үзе безгә бик ошады инде. Ике кыз, ике бер туган, шуңа да якын булган. Гомерең озын булсын, шатлыкка тулып утырсын. Ходаем сөйп яраткан, син бит кояш баласы. Юк сиңа булган хисләрнең күңелдән югаласы. Мен инде күрәм, менә шул синең арттан күзәткәндә, җырларыңны күзәткәндә, тыңлаганда бик матур моңлы тавышың күңелгә, йөрәккә ятышлы әйтергә кирәк. Гөлнара, белмәгәннәр әле кирип карарлар, безнең тапшылардан соң әле белергә мөмкинчелекләр тудырабыз, шулай бит. Һәм шуның аралыгында әйтәсе килә, шул хәтле береккәнсең син туган якка, син шул хәтле үзеңнең авылыңны яратып сөйлисең, сөйләгәндә, менә язмаларында да шулай синең һәм әйдә, кайтабыз инде хәзер яшьлеккә. Бүгенгесе көнне әле кисәк каенда син әйттең, мөдире генә, клубның мөдире яше бара дип әйттең, ләкин син аның иң уң кулы һәм үзең инде бөтен җаваплылыгы эшең синең истә булып чыга, шулай бит. Һәм яшьлектә сөйгән ярны армия сафларына озатасың да, шуннан нишлисең? Мәхәббәтнең шундый ихлас чагы, матур чагында, берләнеп кенә торган чәчәк аткан чагында, мәңге ташламаслык булган чагында бит инде. Әйдан соң үзеннән хәзер ишетик инде. Чыннан да инде менә хәзерге тормыш иптәшем белән, Венер белән без Блекидән үк бергә сәхнәдә. Ул минем беренче мәхәббәтем, мин аның беренче мәхәббәте. Менә шундый саф мәхәббәт ул вакыттагы инде ничек әйтим, мәктәп еллары шулай матур гына узып китте, армия сафларын узатып. Әмма ләкин мин көтмәдем инде дип әйтергә була. Көтмәдем, укырга киттем, укудан соң инде икенче язмыш, шулай ничектер безнең аралар аерылды. Һәм икенче кешегә кияүгә чыгып, инде менә тормыш корып, 13 ел икенче кешедә кияүдә булдым. Менә бу җирдә инде тукталмый мөмкин түгел, ни өчен халык әйтергә мөмкин, ни өчен ул әлеге тормыш иптәшем дип әйтә икән дип, инде алга табан китеш ясыйк халыкка, игътибар белән тыңларлар дип әйтәсе килә. Мин әйтеп киттем бит әле теге корабльнең агымын, әнә шуның кебек, яшь булуына карамастан, иңнәрендә Гөлнараның байтак кына язмышы, кыерсытулары да, әрнүләре дә, сагышларына да кагылышлы сораулар бирмәй мөмкин түгел. Тормышка чыгуның вакыйгасы үзеңнән 16 яшькә олы. Аннары синнән алда бит инде бәйләнеше булган, хатын кызы булган. Аннары ул егеткә дибез инде ир-атның үзе аерылгач кына баласы туган. Хәтта ул баласын күз кырыена да китермәсә, ул бала генетик юлдан барыбер тасвирланган, ул бала аныкы булып чыккан. Ничек куркмыйча хисләр булды Гөлнара? Ничекрак шул чыгып менә карар кылып, ничек эшләнде адам, гәрчә әти-әниең дә риза булмаган. Кирәкмәс Гөлнара дигәннәр. Бу якларга юл алмыйча булмый инде, сөйләшми булмый бу турыда. Ул вакыт хәзерге халәтем түгел инде. Ул вакытта миңа 24 яшь иде, яшьлек, юләрлек дип әйтим мин дә. Менә ничектер ул мине сихрлады дип әйтим мин дә. Матур тормыш белән үзе бик яшь күренә иде ул, үзенең яшеннән инде. Ничектер менә мин уйладым инде, бу инде бер мәртәбә. Ул бит инде әйтте, теге тормыш иптәше гаепле аерылышуларына, мин шуңа ышанып, теге розовых очках дип әйтәләр бит инде русча әйткәндә. Шуңа ышанып, шулай кияүгә чыктым дип бер кешене дә ишетмәдем. Әниләр дә теге каршы килделәр, аларны да күрмәдем, ишетмәдем дә. Шулай тормыш корып башлап җибәрдек. Башта әйбәт кенә яшәдек инде. Но тора бара бу кешенең
теге хәзерге вакытта әйтеләр бит инде, абьюзер диләр бит инде, менә каты күңелле кеше икән аңладым инде. Әмма ләкин барыбер кешегә чыгармадым, яшәдек. Балалар туды бит инде бер-бер артыла. 13 ел. 13 ел Тормыш тормыш 13 ел. Бу 13 ел эчендә төрле вакытлар булды. Күп кеше моны белмәде. Мин үземә генә йотып, шулай яшәдем. Әмма ләкин уйлана башладым. Мин бит тормышка, бу дөньяга бәхетле булырга килгәнмен. Булай булмый, нәрсәдер эшләргә кирәк дип, әкрен генә инде уйлана башладым. 3 бала белән аерылышырга да кыен бит инде. Бер кеше дә кияүгә чыкмый аерылырмын дип шулай бит инде. Ничектер курыктым да, ләкин шушы тормышның авырлыгыннан интегүем бәлки ныграк булгандыр. Бүтән көчемне җыеп, 3 баламны күтәреп, инде чыгып киттем дип әйтергә була. Бүтән әйберне калдырып чыгып киттем. Сез бит инде баксаң, икәү кибетләр ашып, зур бизнес эшкуарлык алып тотынгансыз. Уйларга мөмкин бит икәүләп бергә тартканда дөньяны көтәргә аруына эш эшләп булдырып була дигәнгә максат куйгансыз. Аннары беренче очрак авырлык килеп өлгәшү белән, барда синең иңнәргә генә калган, анарга операция эшләү белән миңа эшләргә кушмадылар, күтәрергә ярамый, тегеләйтергә ярамый, булай итәргә ярамый калып, үзедән үзе йортта гына, йорт тирәсенә генә кала башлап, сиңа авырлыклар шулай килә башлаган. Ләкин халык әйтергә мөмкиннәр, Гөлнара, нишләп алай булгач шундый авыр тормышта эш бәбигә гомер биргәнсең? Менә беренчесеннән соң күргәнме, күрмәгәнме, башта ук язмаларыңа керерләр, безнең тапшырулардан соң да белмәгәннәр кереп укырлар. Аның анда бик, аның романнарга тиң язмалары, рус телендә әйтсәк, судьба Яхиной Г дигән хэштег белән билгеләнә, ул аның бик тасвирлап яза ул. Мин икрәт киреп шумып, баштан ахырда китап укыган кадәрле булдым. Аның язмышы белән кызыксынганда, тапшыруга әзерләнгәндә дә, героемны белү теләгендә, балай да белсәм дә сине, Гөлнара. Шуңа күрә әрнетә бит, балалар булу әйбәт. Менә бер әтидән 3 бала булгандар, ләкин синең бала табылган сайын, бала дөньяга китергән сайын тормышың авыррак була башлаган. Ну, шулайрак булды, әмма ләкин ирдән иргә йөреп, төрле бала табып яшисем килмәде. Мин билекидән үк, минем үзем генә булгач инде, сеңлем ширле булгач, үзем генә дип әйтергә була бит инде гаиләдә. Бер генә бала дип әйтергә була. Бик нык кызыга идем, сеңелләре булган, апалары булган, абыйлары булган кеше зур гаиләләргә кызыга идем инде. Шуңа күрә билекидән үк үземә менә шундый максат куйдым, әгәр дә инде кияүгә чыксам, 2 малай, 2 кыз булачак дип. Шулай ничектер менә шулай булып чыкты инде. Бизнеста баргач бит инде, ул бит инде бер көн эчендә генә уйламыйсың аерылырмын дип. Ул барыбер уйлыйсың, әйбәтләнер бәлки, тормыш җайланыр дип уйлыйсың бит инде. Әмма ләкин җайланмагач инде рәвешкә киләсең. Яшь арасы күп икәне дә сәбәп булырга мөмкин дип уйлыйсыңмы? Юк, ул безнең ул яктан сизелмәде ул. Аның төп сине җәберләгәннәренең сәбәбе көнләшү. Һәм минем аңлавымча, юктан гына көнләшүләрдән гел тавыш чыгару, гауга чыгару, шулай бит. Шулай, менә ышанасызмы юкмы, урамнан әгәр дә тәрәзәдән карап торса, безнең якка бер ир ат карап киттийсә, менә шуннан да тавыш чыга иде. Нәрсәгә ул безнең тәрәзәгә карый? Бу аерылышуның карарын син әйттең була инде аңа. Мин шул кул күтәргәч инде, минем әни әйтә иде, әгәр дә ир кеше бер тапкыр кул күтәрә икән, кызым, бер нәрсә дә уйлама, чыгып кит, ул кешедән кач син дидер. Менә шул миңа сеңеп калган. Шул бер кул күтәргәннән соң мин инде 3 баламны җыйдым да чыгып киттем. Бер нәрсәгә дә карамый. Авыр вакытларымның иң шул булды инде. Бер еллап нык интектем. Булай бар иде шундый көннәр, эпигә акча булмаган чаклар. Менә берсендә акчаларым биткәч инде бүтән киселәремне алып инде бер тиен акчам калмаган белдем менә бер көнне. Менә шул вакытна җылаганнарым ишемдәге бүтән әлдә күз алдымда тора. Аллага шөкер, хәзерге вакытта инде ул моментлар үтте. Менә нәрсәгәдер сәбәп, менә шул вакытмы инде хәзер минем полкада бар савыт, шунда тиен акчалар салып барам. Менә теге әйбәттә яшәгән кебек без инде, әйбәт, менә на черный день теләр бит инде, әйбәт, менә шул акча шунда тора. Теге кайбер чакта балалар эпигә барып килгәндә сөткә, шунда шул акчалар тора безнең. Гөлнара, менә шул аерым 3 бала белән дөньяларын тартып китеш бит инде синең артабан. Бүгенге көнне аралашам балалар азрак, мөнәсәбәтләр бармы атасы белән?
ничегрәкләр, шак-шак кына калдымы, аралашып? Аралашмайлар, чөнки баштагы мәлне баралар иде. Әмма һәрбер барган сайын үзгәреп кайталар иде инде. Үзгәреп кайталар иде. Шуннан соң менә Иршатны 3нче баланы ДНКга бирде бит инде. Бала аңлагач, аны үзен ДНКга биргәнне инде нык кимсенде дип әйтсәм инде. Шул төнне буе җылап чыкты ул бала. Нык әрнеде, үземнең дә күңелем нык әрнеде. Шуннан соң миңа әйтте инде, әни, миңа андый әти кирәкми диде. Мен де тегеләй дә әйтеп карадым, әйтем, әтиең бит, алай дип әйтергә ярамай дип. Ну, юк инде менә үздүләр. Уже бернинди теге аралашу юк дип әйтергә була. Искитәрлек дияргә генә кала инде, чөнки менә үтә торган әйберләрне үткән үз язмышыңның авыр вакытларын үткәннән соң чыккан кояшка табан барасы килә. Беренче мәхәббәтне үчтә тотмаган бит әле ул, мине көтмәгәнең, ирләнеп калганың, ирләнеп йөргәнең дә түгел. Бүген яңалардан баштан сез Венер белән шул тәүге мәхәббәтең белән бергә Кисәк каенда яшәп киттегез. Бит бу ничек булды яңадан бергә булулар? Менә ул тәүге мәхәббәт, беренче мәхәббәт гел торып кала бит инде йөрәктә. Яшьрәк генә ул булган дип әйтәм инде менә аны. Чөнки мин аны гел тоеп яшәдем, аның яратуын. Әниләргә дә булышып йөргән ул. Миңа соңдан гына сөйләделәр аны. Әниләргә дә һәрвакыт булышып йөргән, һәрвакыт менә кырыйдан гына ипләп кенә күзәтеп итеп йөргән инде. Шул аерылганны белгәч, 1 елдан соң шулай ничектер безне кавыштырдылар дип әйтим инде. Ике туганнар ничектер элемтәгә керттеләр инде. Бу мине яңа ел белән кутлады. Шуннан соң аралашып киттек тә, якынрак сөйләшә башлагач инде аерылганны белгәч, мин сине бер тапкыр югалттым, бүтән инде мин сине югалтмаячакмын дип, менә шулай үзе ир кеше кебек, ир кеше буларак шундый решение принимать дип инде менә бергә булдык инде. Мин бик курыктым, чөнки 3 бала менә теге балалы хатынны прицеп белән дип әйттеләр бит, ә миндә бит целый фура. Әйтергә була. Менә нык курыктым, ничек балалар каршы алыр икән дип. Менә беренче көннән, беренче сәгатьтән үк менә ничектер аны кабул иттеләр. Үзе дә балаларга бик ягымлы, шул хәтле менә әтей назы инде менә минем Венерам бирә аларга. Менә бит. Ул армия сафларыннан кайткач синең белән очрашырга килеп карамадымы, теләге булдымы? Ну, булгыла балды да инде минем анда уже ничек дип әйтим, бик эре кыйланганмындыр инде. Яшьчакта баш эшләмәй бит инде ул. Һәм аның гаилә хәле нинди иде сез яңадан бергә булып киткәндә? Аның гаилә хәле ничек дип әйтим, на стадии развода дип әйтәм инде. Без танышкан чакта, шундыйрак вакыты без бергә ярашып теге йөри башлаганнан башлап аерылды инде ул. Гөлнара, синең үткәннәрдән булган сагышлырак, авыртканрак җирләрең тагын әти-әни өчен тормышта ярату гына түгел, аларны яшәтергә көрәш. Менә бу шул кадәр матур югары урыннарда икесе дә эшләп, икесе дә бик матур итеп хаклы ялларга чыгып, менә бу бала бигрәк тә гариптә тугач, әниен күтәрә алмыйчы бу авырлыкны әзрәк хәмер белән алар бер-берсен менә ничек дип әйтим, бу юлда бергәләшеп авыррак минутлар кичерергә сиңа туры килә. Менә бу хакта нәрсә әйтербез? Бу тагын да бер сиңа яңа баштан бер күперне үтеп алып калыр өчен кайларга гына алып барып карамагансың бит инде, бүтән юлларында табып карагансың, ләкин нәтиҗәдә син социаль челтәрләрдә дә язгансың, кеше үзе килмәсә, үзе сүз бирмәсә, үзенә вәгъдәсен үтәсә, шунда гына була дип. Әтиәнең бик әйбәт кешеләр иде. Менә мине шул хәтле мәхәббәттә тәрбияләп үстерделәр алар.
Мин үземнең тормышымны да аларның тормышы кебек күз алдына китерә дим. Аларның менә ачулангышкан вакытларын да мин хәтерләмим, бит. Ачуланышсалар да, әти чыгып китәдер, тәмәке тартадыр иде, кирегә кереп, яре ачуым биттеме инде дип, менә шулай ипләп кенә көлешеп, менә шулай сөйләшә башлыйлар. Ләкин алар турында барыбер якты истәлекләр Якты. күбрәк күңелеңдә саклана. Аларны бөтен кеше ярата, менә әле хөрмәт итеп сөйләйләр, авылда да, районда да бик билгеле кешеләр иде инде, әни бигрәк тә. Шуңа күрә бер сүзем дә юк. Ул һәрбер кешенең үз язмышы инде, нәрсә эшләтәсең. Шул вакыт аралыгыннан бүгенгә килгән Гөлнарга карап соклануым тыелгысыз. Хәзерге яктылык ягына күчерәсе килә сине. Шул хәтле тырышсың син, шул хәтле ихлассың син. Бөтен кешегә җылылыгың җитә синең. Синең эш дәврендә булган социаль челтәрләрдә кирип карыйм кешеләр белән аралашуларны, уртак тел тиз генә табасың. Бүгенгесе көнне үзең менә үзеңне булдырдым, рәхәтмен, бәхетлемен дип кычкырып әйтә аласыңмы Гөлнара? Менә өстәл сугырга, доктага сугырга кирәк бит. Менә чыннан да үземне бәхетле дип саныйм инде. Аллага шөкер. Бәлки шушы бәхетемне сизер өчен миңа шушы юлны үтәргә кирәк булгандыр. Хәзерге вакыттагы тормышымны кадерләп яшәр өчен. Шулай дип уйлыйм мин. Һәм җыр белән бигрәк тә булган күңел, һәр вакытта җыр белән иркәләнеп кенә торып, караңгылык артарак кала, чигендерә бара. Мин шулайдыр дип уйлыйм. Һәм үзеңә шәхсән сиңа гына бирә торган сорауларым бар. Шуларны азрак кына ишеттереп итәсем килә. Ә менә берсенә без җавап бирдек инде. Көчләп тә оныттырмый торганы. Язмыш ничек үзгәртеп сине сынаган, бәргәләгән бит инде. Алары менә тормыш иптәшең 13 ел буе яшәгән һәм әти-әнинең проблемалары шулай бит. Монысына кабатлап кайтып тормыйбыз. Менә язмышың алдында кайбер кеше аклана. Менә мин үзем хаталанганмын инде, үзем гаепле. Кайбер кеше акланыр өчен, үзен аклап калыр өчен гел кешене ул гына юньсез булды, ул гына начар ди. Ул гына шул яклап синең үзеңә дә үпкәләгән чакларың булдымы? Хәзерге халәтем, хәзерге аңым белән мин ул хаталарны бәлки эшләмәгән дә булыр идем. Әмма ләкин ул вакыттагы яшь белән күп хаталар эшләдем. Шул вакытта калган дусларың, синең янда дус дип аталганнары, бәлки куштырнаклар ичендә генә кебекләре булгандыр. Бәлки чын-чыннары калдымы кырыңда, бүген тугры дип эндәшерлектәр яныңда бармы? Калды. Менә шул вакытта инде менә аерылгач мин аңладым туганнарның нинди икәнен, дусларның нинди икәнен. Туганнар да борылдылар, менә бергә яшәп, бергә матур итеп яшәгән туганнар да борылды хәтта. Дусларның бер-икесе генә торып калды. Менә үземнең 40 ел буе бергә дус булып яшәгән Венера исемле иптәш кызым бар. Менә ул һәр вакыт минем янда булды инде. Менә ул миңа бер туган апам кебек. Язмыш сине кирәкмәгән якыннардан айыра. Мин ни өчен? Тапшыру башында шундый сүзләр белән башлаган идем. Бу сиңа кагылышлы. Туганнар, ятлар була торганнар. Сөйгән ярлар хәтта үткенчеләргә әйләнгәннәр дип әйбит. Һәм синең өчен бүгенге көнне идеал образ бармы дөньяда? Идеал образ минем әниемдер. Чөнки менә әле әнием бу вакытта нәрсә эшләр иде микән дип күз алдына китерәм. Чөнки билгедән үк ул миңа пример булды. Сиңа ярдәм сорап күбрәк шалтыраталармы, әллә хәл белепме? 50-гә 50-дер, наверное. Син ярдәмчелме? Ярдәмчел. Менә бит нинди стресслар әле дә булмый тормый. Син хәзер әйтәләр бит, күп күргән кеше, күп проблемалар үткән кеше, теге урыс телендә әйтсәк, стрессы устойчивый гаиләгә диләр. Аның иммунитеты ныгый диләр. Бу халәттә син элеккегә караганда әлеге тәҗрибәле Гөлнара белән ничек килешеп яшисең? Җиңелрәк үткәрергә ничек өйрәндең? Хәзерге вакытта да ул стресслар булмый тормый. Анда өйдә 4 бала, сеңелкәшең белән. Мондый стрессларда тормыш иптәшем миңа булыша. Менә аның җылы сүзе, җылы карашы инде бөтенләй. Битәм бу проблема түгел. Тынычлык булсын, өйдә балалар таза исән булсын. Менә шуларны уйлыйм да, бөтен стресслар минем юкка чыга. Венер белән гел генә сөю турында сөйләшеп тормый торган гына вакыт 8 ел бит инде. Хуҗалык зур гына, балалар белән бергә бит. Шулай да кайсы вакытта күңелләрегез нык йомшак булып, онытып китмик. Арада мөхәббәт безнең сакланып, безне берләштереп тота бит дигән минутларда, кайсы минутлар була? Әйдәгез әле шунда кунакта булып алыйк. Менә чыннан да инде яшь чакта кавышканда, яшь вакытта бит инде икегез дә бер тигез бит, амында уже яшь барган сайын улы яшьтә кавышу
ике зур кеше, менә ике океан кушылган кебек бит инде. Мин дә кызыкканлы, ул да кызыкканлы, була инде ул андай вакытлар, әмма ләкин мәхәббәт һәрвакыт җиңеп чыга. Мәхәббәт җиңә. Кем үпкәне загырак тотып йөргән була? Венерда тыңлый безнең тапшыруны. Дөресен әйт. Мин наверное, күбрәк. Ул килүчән сиңа беренче. әйе. Бу мираны кашанасыңмы? Язмышта төрлесе булган бит. Булдымы менә күрсәтеп, "Эй, Аллам китердең бит алдына менә." Тормышка җиңел карау белән, менә шушы минем тормыш булгандыр дип уйлыйм мин. Менә шул бумеранг үземә әйләнеп кайткандыр дип уйлыйм инде. Күбрәк уйлыйсыңмы, әллә әйтәсеңме кешегә, уйда гына калдырасыңмы? Мин әйтәм. Тулы сүзле Тулы бесен. сүзле. Әйтәм. Әһә. Яраларын кешенең ни төзәтә дип уйлыйсың бу тәҗрибәләрең белән бергә? Яшисең инде кая барасың? Ул күңелдә торып кала, вакыт менә давалай диләр бит, вакыт берничек тә даваламый. Ул барыбер күңелдә барыбер торып кала ул. Бәлки вакыт үтү белән ничектер теге менә русчалап әйткәндә притупляется дип әйтәм инде ул авыр вакытлар шул. Менә Венер белән әле бит инде иртәдән кичкә кадәрле мәшәкать, яратуны онытып китмик, яраттыруны оныттырмыйк дия торган әйберне шундук сизеп аласыңмы берәр вакытны, тиз генә ни ялкын өсти бу яшьтә сөйгәннәргә? Бу вакытта, бу яшьтә инде ул мәхәббәт икенчерәк бит инде ул күбрәк хөрмәт дип әйтим мин инде. Шуңа күрә ул мәхәббәт миңа калса ул солмайчак бер кайчан да. Учакка бит барыбер утын истәргә, ялкын истәргә. Утын истисең инде хәзерге күзлектән бүтәнчәрәк карыйсың мәхәббәткә. Гади көндә синең Венер гына дисеңме, синең телефонда ничек язылган? Матурым дип әйтәм. Ул сиңа нәрсә ди? Ул да миңа матурым дип. Менә бит көнләштереп утырыйк әле башкаларны. Шулай дип язсыннар алар да бер-берсенә. Ни каушата сине? Менә мин гороскоп буенча рак кысла. 2 адым алга барсам, 1 адым артка күчерәм. Менә шул вакытны үзем тиргәм инде мин. Менә шул мине ничектер әзрәк арткарак итә тормышта. Барыбер үзеңне яңадан алга алып чыгарга көч табасың, шулай бит. Нидән курка Гөлнара киләчәктә? Ялгызлыктан куркам. Очрашуны күкләр кушты микән безнең сөю бит ул мәңгелек. Көч бирде ул миңа күкләргә очарлык шашып сине кочарлык. Минем йөрәк бүген бит синеке, синең йөрәк бүген минеке. Сине уйлап яткан, сине уйлап аткан таңнар инде хәзер безнеке. Минем йөрәк бүген бит синеке, синең йөрәк бүген минеке. Сине уйлап яткан, сине уйлап аткан таңнар инде хәзер безнеке. Сине минем язмышым, сине минем тормышым, карашларың белән аңлатам. Сине минем янымда, сине минем җанымда яратам, бит сине яратам. Минем йөрәк бүген бит синеке, синең йөрәк бүген минеке. Сине уйлап яткан, сине уйлап аткан таңнар инде хәзер безнеке. Син бер кайчанда бүтән шушы адымны эшләмәс идем дигән әйбер бармы синдә? Бар инде ул. Бәлки үзең генә белгән белән. Менә мин шул адымга бүтән бармас идем. Нинди адымга? Мәсәлән, әйтә алабызмы телевизор караучыларыбызга? Сер булып кына калсын. Сер булып калсын. Иң кызыгын әйтмәделәр диярләр инде бит. Әмма шулай дип әйтәләсәң берәр их кулларымнан килсә мин бүген әнә шуны, шул вакытны кайтарып, шулай итәр идем дигәнне. Менә монсы шулай ук әйтерсеңдер монысына җавап. Мәсәлән, кайсы тәңгәлләрне син яңадан кабатлап, менә ул вакытта мин шулай итер идем. Менә шул әтиле, әниле авыр вакытларны бәлки миңа әзрәк тынычрак кабул итәргә кирәк булгандыр. Менә күбрәк алар белән вакытны уздырырга кирәк булгандыр. Менә шул гына үкенеч. Бәлки ул кадәрлек төбенә үк күңеленең төшә дә алмаганмындыр бер тапшыру аша гына. Гөлнара, ләкин син үзең укылмаган китап кебек язмышлы
һәм бу язмышның бите сайын сынау. Менә әйтәләр бит тормыш сабаклары. Мин сине өйрәнгәндә, сине чакырып бу тапшыруга, синең язмышың аша үтә килгәндә бу көннәрдә синең белән яшәдем. Һәм шунда уйладым тагын бер тапкыр бигрәк. Халкыбыз бөекләр тарафыннан әйтелгән икән, безгә гомер сынаулар өчен бирелә. Сынаулар өчен бирелгән, гомерне үтеп килгән Гөлнараның якыннары, дусларына, туганнарына җырлары яңгырап торган туган телгә дә әйтеп калдырыр теләкләре юк түгелдер. Бар инде ул зур итеп рәхмәт әйтәсе килә Туган тел каналына, чөнки беренче җырларым, беренче сәхнәгә чыгуларым, зур сәхнәгә дип әйтәм инде, шул Туган тел каналы аркылы булды. Зур итеп рәхмәт аларга, һәм инде телисем килә якыннарыма, дусларыма, барлык менә минем тирә-якта булган якыннарыма тазалык, шатлык, күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы нәрсә инде ул? Күңел тынычлыгы ул тазалык булса, бәхетле булса кеше, менә шул күңел тынычлыгы бит инде. Менә шуны теләр идем. Һәм инде илләребез тыныч булып, матур гына яшәсәк иде дигән теләктә калам. Мин синең нурлы күзләреңә карап булай дияр идем. Бик көчле булырга тырышып яшәгәнсең. Олылар әйткән бит, көчле булу, үч алып яшәтү, сынаулар үтү һәм көчле булу, теге үҗәтлек белән яшәү, көчәнеп хәтта яшәү минутларын кичерә. Шунда гына көчле була. Көчле булырга тырышмый гына бәхетле булсын Гөлнара. Һәм узган елларда син бәлки Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткәндә, эй шул үтенечләремне дә кабул ит, эй шул теләкләремне дә кабул ит дигәнсең. Безнең телевизор караучыларыбыз белән очрашкан минутлардан соң, артабан санаган көннәреңдә Аллаһ Тәгаләгә шуның өчен дә рәхмәт, шуның өчен дә рәхмәт, моның өчен дә рәхмәт дип әйтер көннәрең күбрәк икәненә ышанып яшә, Гөлнара. Яратканың Венер белән пар канатларыгыз талмасын. Син ягымлысың, кояш кебексең. Һәр көнне генә бер-ике кеше синең белән очрашып та елмаюың аша кисәк каенда гына түгел. Кай тарафта син матур иттереп мәҗлесләр үткәрәсең, кай тарафта җырлыйсың. Синең ягымлы күңелең белән очрашалар икән, аларга да син бәхетле минутлар димәк калдырасың. Вакытның үткәне сизелмәде дә. Кайбер кеше белән сөйләшкәндә, очрашсаң да, эй, киткәндә уйлап куясың барыбер дә эштән. Вакытымны гына әрәм иттем кебек дип, мин байып калдым синең белән. Әйтәсе теләкләрем шундый, без тапшыру ахырына якынлашканчы, әңгәмә барышында хәтта Гөлнара сөйли, ишетәсезме, танышулар вакырнайды. Тамудан. Бик шәп-шәп итеп таба тордылар, тып-тып тордылар. Һава торышы. Көзнең һава торышында киемне алыштыралабыз һәм һава торышына яраклашабыз. Аның барысы да матур. Ләкин күңел торышының һава торышында кием алыштырып кына булмый. Язмыш күлмәк түгел, салып ташлап булмый. Шулай бит. Һава торышын күңелеңдә матур торышлы итүчеләрең күп булсын, Гөлнара. Һәм шулар арасында безнең тапшырудан соң да телевизор караучыларыбызның күбесе сиңа ылыксын дип киләсе күрешүләргә кадәрле саубуллашам. Безнең тапшыруларыбыз YouTube каналында да дөнья күрә килә. Әледән-әле яраткан геройларыгыз белән очраша аласыз. Әлегә хушыгыз. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.